Татар-информ, 1990 нчы елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Мансур хәзрәт, менә Казанда инде күптән яңа Җәмигъ мәчете төзелү турында сүзләр бара. Әгәр дә ул мәчет төзелсә, менә Мәрҗанинең, Мәрҗани мәчетенең функцияләре нинди булачак? Үзгәрмәячәкме ул? Беләсезме, бу мәсьәлә яңа мәчет төзелсә дигән ул ул беләсезме, әгәр дә ул булса дигән сүз түгел, ул әлбәттә кирәк нәрсә дигән сүз. Ул кирәк. Бу әйе, Җәмигъ мәчете, Мәрҗани мәчете Җәмигъ мәчете иде. Бүгенге көнгә хәтле дип әйтик, бөтен кеше җыела иде. Монда укырга әмма ләкин сыймый бит кеше. Кеше күбәйде. Дин, ислам тарату белән халкыбыз да, әйе, булды замана, бабайларыбыздан җыри иде. Фәкать бабайларыбыз, шул пенсиягә чыккан, пенсия алдында булган кешеләр. Бүгенге көндә яшьләребез күп бит. Мәчетләребезгә урын җитми. Әлбәттә кирәк Җәмигъ мәчет. Мәрҗани мәчете ул барыбер үзенең Ничектер әйтик, үзенең зурлыгын, үзенең зурлыгын гына түгел, үзенең бик зур булуын ул барыбер шулай дәлилли, күрсәтә. Үзе бәләкәй булса да, кечкенә булса да, әмма ләкин аның абруе зур, аның дәрәҗәсе зур. Аның монда Шиһабетдин Мәрҗани үзе эшләгән, үзе укыткан. Мәрҗани мәчетенең бик күп рәсемнәре дә бар, ул бөтен дөнья буенча таралган. Шиһабетдин Мәрҗанинең әсәрләре, китаплары бөтен дөнья буенча таралган. Ул барыбер Мәрҗани мәчете Мәрҗани мәчете булып кала инде, аны нишлисең. Ә Казанда кайсы тирәсендә төзелергә, төзеләчәк? Ну, аны сораулар бик күп булды, кешеләр болай сорады, кем кая, төрле-төрле тәкъдимнәр булды. Әмма ләкин Үзәк мәчет, Җәмигъ мәчет, зур мәчет, әлбәттә, Казанның каласында, башкаласының уртасында, мәркәзендә булырга тиеш диеп, без аны ничектер уйланып гына түгел, һәм теләр идем мин аны. Аны мин генә түгел, күп кеше дә теләр иде. Мәркәзнең уртасында, чит кырыенда каядыр, шәһәрнең кырыенда гына түгел, әлбәттә, кайда мәркәздә булсын инде ул. Урыннар юк түгел, табырга була. Ә сез үзегезнең фикерегез буенча кайда? Юк, минем фикерем, әлбәттә, фикерләрем бик күп. Минем электән элек бер шул фикерем менә мемориал НКЦ бар иде бит, менә шуның янында, шуның янында, хәтта бүгенге көндә аны ничек булса да, хәтта аны да сүтеп, шуның янында төзеп куйсаң, шуның теге яктан ук килгәндә ук Казанка яныннан ук. Анда бит кат-кат-кат ясап була иде аларны этажларны. Аста бит анда зур кат-кат ясап, теге яктан да күп. Парковка да, дини назарат та анда булсын, Җәмигъ мәчет тә булсын, китапханасы да булсын. Анда төрле чаралар үткәрә торган биналар, ан зур урыны бик зур да, күп тә, аны бик әйбәт кулланып була иде шул. Шул фикердә барыбер мин аны шулай ук калам да менә шул җирдә. Бик матур урын, бик җайлы, бик шәһәрдән төрле яктан да күренеп тә тора. Бик уңайлы, барыбер менә шул фикердә. Но болай карасак, тагын да бар, менә шәһәр уртасында да бар монда, но әмма ләкин бар шәхси җирләр, шәхси мүлек булып тора торган инде биналар да, йортлар да бар. Аларны, әлбәттә, сатып алып һәм аннарысын да сүтеп кулланырга була. Җирләрен дә буш тора торган кайбер җирләребез дә бар шәһәр уртасында, юк түгел бар. Менә шулай итеп булыр иде. Ә менә иң элек Җәмигъ мәчете Леруа Мерлен гипермаркеты тирәсендә төзелергә тиеш иде дип дигән хәбәр бар иде. Менә ул җирне саттылармы һәм кайчан саттылар? Ул Тюльпан мәчете күптәнге вакытта фикердә, бу 80 нче еллардан соң, 90 нчы елларның башында Талгат Таҗетдин, ну 80 нчы елларның ахырында инде ул, Талгат Таҗетдиннән бер фикер чыккан иде, Тюльпан мәчете төзибез диеп, шунда бик күп кенә свайлар да кагылды. Әмма ләкин ул ул җир бетте инде, анда күп биналар да төзеп бетерделәр, шул теге гипермаркет та төзелде инде анда. Күп нәрсә төзелде инде ул җирдә. Ул җир бетте инде, анда ничә мең гектар бирелгән иде, инде ул хәзер бетте. И, әйтик, ул җир, ничә без ул җирне карыйбыз? Ул җир бүгенге көндә уже уңай түгел. Менә Ривьера урынында мәчет булса, миңа исә ул матур түгел. Теге яктан караганда, менә бу Дворец бракосочетания, ЗАГСтан алып Ривьера хәтле түгел, ул ул ягында карасаң, ул уңайлы түгел. Казанканың бу ягы кирәк инде. Менә бу ягы бик матур булыр, әйтәм, менә бу НКЦ янында, хәтта аның янында да, астарак та, бу яктарак та, парк янындарак та, менә бу җирләрендә дә, парк Горького турында сүз бара. Шул яктарак та, Миллениум күпере янындарак та, менә кая бу, менә бу шул җирләрдә төзесәк, бик, бик, бик әйбәт булыр иде. Әмма ләкин ин Ин яхшы җир менә бу, әйтәм, тагын да кайтам шуларга, НКЦ урынына. Стоянкасы да бар зур, ние дә бар аның, хәтта. Стоянка мәсьәләсенә килгәндә, менә бу логистика, стоянка мәсьәләре ничек чишелергә тиеш Җәмигъ мәчетендә? Анда бит менә әгәр дә без Казанка ягыннан карасак, Бу бу ягына Казанкадан берегка карасак, анда бит ул җирне алып төрле-төрле кат-кат-кат биналар ясарга була. Подземный парковка дигән шикелле дә ясап була бит. Анда җир бик күп, бик җитәрлек анда җирләре аның. Без бит аны юк түгел төзедек, менә бу нине музейны Шәһри Болгарда. Теге яктан карасаң, беренче керәсең җиденче этажга, ә бу яктан карасаң, то есть беренче этажга керәсең, җиденче этажга җиде этаж. Бу яктан бер этажлы күренә, теге яктан җиде этаж күренә аның. Моның да шуның да бит, бер нидән судан караса, беренче этажга керәсең, аннан соң җиде кат күтәреп, ана НКЦ, анда җиде генә кат түгел, анда күбрәк тә булачак, анан ул биек. 8-9 катлы ясарга була. Анда шунда ук и стоянкалар да керә, бөтен логистикасы да керә, әйтәм ич, китапханалары да. Анда төрле, бөтен нәшрияты да үзенеке, хозурныкы, бөтен җирдә бер мәркәз булып торыр иде ул. Җәмигъ мәчет тә шунда бер мәркәз дә, бер дини мәркәз. Беркемгә комачауламый. Территориясе шактый зур. Менә мәчет җәмигъ дип саналыр өчен ничә кеше сыйдырырга тиеш һәм гомумән нинди критерияләргә җавап бирергә тиеш? Ун меңнән, төгәл әйтәм, ун меңнән 15 меңгә хәтле. То есть ничә кеше сыйдырылды? Ун меңнән 15 меңгә кадәр. Ун меңнән дә ким булмасын. Но 20 меңгә хәтле дисәң, менә бүгенге көндә, бүгенге көндә бу таләп ителә. Бүгенге көндә таләп ителә. 10 меңнән 15 меңгә хәтле. Әмма ләкин бер вот әйтте диярсез. Бер 5, 6, бер 10 елдан соң 20 мең кеше сыерлык мәчетебез кирәк булачак ул вакытта. Бер 10 елдан соң. Чөнки безнең дин әһелләре, дин кешеләребез Динне, намаз укый торган кешеләребез көннән-көн арта бара. Көннән-көн арта. Без без аны күрәбез. Менә теге юлларны төзегән шикелле. Яңа микрорайон төзибез, юллар тар. Аны кеше артканны белмибезме әллә? Машиналар артканны белмибезме әллә? Беләбез. Нишләп юлны тар төзибез соң без? Берничә елдан соң күреп торабыз, юллар тар. Яңа бина, ун катлы бина, биналар тора, ун этажлы, ә юлларыбыз тар. Ничек киңәйтергә уйлап торабыз санарсың. Беләбез бит инде. Бүгенге көндә без беләбез, халык күбәя, динебезгә халык күбрәк килә. Яшь, яшь кешеләребез тагын да күбәя. Алар тагын да күп таләп итә. Мәдрәсәләребезгә карагыз, мәчетләребезгә карабыз, карагыз, күпме кешеләрнең дингә килә, дингә омтыла. Бер ун елдан безгә 20 меңлек мәчетебез дә аз булачак шикелле. Без моны күреп торабыз. Казанда мәчет саны җитәрлекме? Бүгенге көндә җитәрлек. Казаннан да булган җитәрлек мәхәллә мәчетләре. Әмма ләкин бар мәхәлләләребез кая мәчетләр юк. 80 мәхәллә бүген ну, мәчет мәхәллә дип әйтик. 82 дөресрәк әйтсәң. 82. Әмма ләкин бүгенге көндә менә сез сораган җавапка төгәл әйттем, җитәрлек. Кая җитми? Шунда, ягъни бар бүген көндә менә Советский площадь. Советский мәйдан янында анда мәчетләребез юк. Ничә еллардан бирле кеше әйтә, анда юк, анда юк дип, әмма ләкин анда таләп юк. Анда намаз укучылар юк. Әз, дип әйтик. Менә Горькийда кирәк булды икән, төзделәр, куйдылар, халык тулы. Дубравный булсын, менә бу Мавлютовлар ягы булсын, Десятый микрорайон ягы булсын, Азино булсын, Азинода бер генә түгел, тагын кирәк. Вознесение бистәсендә өч мәчет. Вот кая таләп ителә, кая кирәк, шунда төзелә. Ә кая кеше таләп итми, анда кирәкми. Кешегә бит бүгенге көндә мәчет кирәк нәрсәгә? Кеше тулы икән, исем кушырга, сөннәткә утыртырга, исем кушырга мәчет кирәк. Шул вакытта кирәк кешегә. Гади кешегә әйтим. Гади кешегә. Намаз укучы кеше ул намазга биш вакыт намазга йөри мәчеткә. Гади кеше турында сөйлибез хәзер. Алар күп. Алар күпчелек. Намаз укучыга караганда. Менә кеше бала туды икән, мәчеткә чабалар, намаз теге мулла кирәк. Никах укырга кирәк икән, мәчеткә килә, әйдәгез никах укыйбыз. Кеше вафат булды икән, мулла кирәк тагын. Менә шул вакытта гына кирәк. И аңа вакытта мин Советский район турында әйтәм. Анда кеше мәчетебез юк дигән. Чөнки таләбе юктыр. Әгәр дә намаз укучылар күбәйсә, әлбәттә, җыелышалар да мәчет төзи башлыйлар. Менә шулай, бүгенге көндә шулардан гыйбарәт. Таләп юк дигәннән, кешеләр шул районнан сезгә мөрәҗәгать иттеләр дисезме? Яисә. Итәләр, итәләр, беләсезме? Ул, ул сигезенче, сиксәненче елларда, 1980 нче елларда Әхмәтзәки хәзрәт, ул яши иде Советский площадьта. Абдулгани абыйзый, ул Куба диеп атабыз без, Кубада яши иде. Шулардан сорый идем мин, нишләп соң бу якта мәчет юк? Һәй, хәзрәт, монда намаз укучы кешеләр әз. Вот нишләп Казаныбызда менә шул, менә мәхәлләдә шул районда намаз укучы кеше әз. Кешенең саны әз, намаз укучының. Шул вакыттан бирле, 80 нче еллардан бирле әйтеп киләбез. Менә Казанның төрле почмакларында мәчетләр күп. Ә менә иң күбе Вахитов, Приволжский районнарында бүгенге көндә. 20, 30, 30 мәчет булды инде хә. Шул районда. Но 11 мәчет Советский районында, 7 мәчет нидә, Кировский авиастроительный районда гына. Менә күрәсезме, ничек менә саны бүленә. Әйтәм, кая күбрәк таләп ителә, шунда төзелә мәчет. Кая кирәкми икән, аларга төзеп бирдеме икән мәчетне? Кеше җып, әй, бер шуңа, мәсәлән, шулай әйтик. Советский площадьта хәзер урыны да бар, мәсәлән, әйтик, менә бу урынлы зур мәйданда шунда бер мәчет салып куйыйк. Анда кеше җөрүче булмас бит. Кем анда җөрер? Шуңа күрә кая кеше күбрәк тора, кая кеше җөри, кая алар ничек бер-берсен табалар, бер-берсен күрәләр, бер-берсенә ярдәмләшеп, бер-берсенә килеп, киңәшләшеп мәчет төзи башлыйлар. Җәмигъ мәчете төзелсә, Кол Шәриф мәчетенә җомга намазлары укылачакмы? Ул вакытта Кол Шәрифтә җомга намазы инде укылмас, чөнки ул мәхәллә мәчете булып калыр. Бүгенге көндә дә аны бит мәчет дип санамыйлар, ул бит музей дип санала. Монда бераз менә күптән түгел күп кешеләребез хәзер дә күп кеше Мәрҗани мәчетенә җомгага килә. Югыйсә монда машина куерга да урын юк. Машина куерга да урын юк. Мәчетләребез дә күп. Бу тирәдә генә Печән базары мәчете бар, Алиевский мәчет, Солтан мәчете, Бурнай, Апанай, Әзи мәчетләре, Зәңгәр мәчетләре, бик күп мәчетләребез бар бу тирәдә генә. Әмма киләләр Мәрҗани мәчетенә. Ни өчен? Чөнки ул беренче җәмигъ мәчет. Ул җәмигъ мәчет, җомга монда укыла торган дигән сүзне аңлата җәмигъ мәчет. Шуңа күрә күп кеше монда омтыла килә Мәрҗани мәчетенә. Монда гына җомга кабул. Ну, Аллаһ Тәгалә кабул итсен инде, төрле җирдә укыганда, хәтта кем мәчеткә килми икән, өйдә укый икән, җәмәгать белән анда да кабул итәләр, бәлки. Аллаһ Тәгалә кулында ул барысын да. Әмма ләкин җәмигъ мәчет, җәмигъ мәчет ул укылырга тиеш җәмигъ мәчеттә җомгалар. Ул беренче җәмигъ мәчете Мәрҗани, шуңа күрә килеп кеше, халык монда җомгалар укый. Җәмигъ мәчетенең стиленә килгәндә, нинди стильдә булырга тиеш ул? Менә Кол Шәриф мәчете төзелешендә кулланылган планнар буенча төзелер микән? Менә мин төзүче дә түгел, архитектор да түгел дә, әмма ләкин тәҗрибәдән алып әйтер идем аны. Җәмигъ мәчетебез булырга тиеш, ул Экономия ягыннан да яхшы кулланырга. Ягъни, һәр көнне анда халык тулмый. Гомумән, һәр көнне. Җомгаларга килсә, гает намазларына килсә. Шуңа күрә бүлем-бүлем ясарга иде. Менә андый зур майданны, ун-унбиш меңлек кешенең майданны җылытыр өчен, кыш көне генә, җылытыр өчен, яктыртыр өчен, ул бит бик күп чыгымнар кирәк. Шуңа күрә мин аны менә үзем дә минем фикеремне сорасалар, ну сорыйсыз бит, сорадыгыз бит, шуңа күрә җавап бирәм. Мин аны төзер идем теге Кол Шәриф мәчете шикелле түгел, бер гөмбәз белән бер түбә астында гына түгел, ә менә мәйданга салып, менә безнең татарларыбыз, бабайларыбыз төзегән хәлендә мәчетне төзергә, бүлем-бүлем. Менә күпме килде халык, беренче бүлемгә керде. Анда җылы да, якты да, суы да, всё. Теге бүлемнәр бераз суы да кыскан, ягъни җылысы да бераз кыскан булсын, уты да шунда янмаган булсын, нәрсәгә дә кулланырга. Менә өйдәге шикелле. Менә өйдәге шикелле. Өйдәге, әгәр өйдә залыбыз бер зур зал икән, шунда бөтен кеше җыела. Күпме уты да, суы да җылытыр өчен дә күпме аны, аны бит тезер генә түгел, аны тотыр өчен дә кирәк. Аны бит ничектер менә тәэмин итәргә дә кирәк. Җылысын, суын, башка җиһазларын, коверларын, паласларын анда, белмим, чаршауларын, төрле нәрсәләрен. Шуңа күрә мәчетебез менә өй шикелле. Бер бүлмәдә, кухняда утырасың икән, залда утны яндырмыйсың бит. Залда утны сүндереп куясың. Коридордагы утны сүндереп куясың, ниләрне. Нәкъ шулай ук мәчетебез дә шулай кулланса иде. Бер зур, бер гөмбәз астында гына, зур мәйданда гына булган бинаны җылытырга, тәэмин итәргә авыррак. Нигә караганда, бүлем-бүлем ясап куйсаң аны, ничек булса да менә була андый мәчетләр безнең бар. Дамаскида Менә дигән мәчете бар. Шулай ук пәйгамбәребезнең мәчете Мәдинә Мөнәвәрәдә төзелгән мәчете бар. Менә шул стильдә, шул рәвештә төзелсәк иде без аны. Шул рәвештә, менә шундый рәвештә. Ул бик матур да, аннарысын куллану ягыннан да матур, төрле яктан. И аның ягында, әгәр дә аны ишек алдын төзесәң, Эшкә керелеп, эшкә кереп укый торган бер ун, 12 мең кеше булса, тыш якларын, ишек алдында, ишек алдында, урамда түгел тышкы урамда, ә ишек алдында укый торган тагын бер ун, 12 мең кеше. Ягъни, эчендә ун, 12 мең утырса, гомумән алганда, ишек аллары белән бергә алганда, бер 25 мең кеше укый торган мәчет ясап була аны. Менә күптән түгел генә Мәрҗани, Мәрҗанигә һәйкәл ачылды һәм бик күп сораулар туды инде, менә бу ислам буенча алай ярыймы, юкмы дип. Менә сезнең фикерегез ничек бу бу турыда? Безнең халык ничектер критикага бик хас. Менә эшне эшләнгәч, критиковать итәргә инде бик яраталар инде. Абау, җаным. Менә бүгенге көндә менә бу Шәхабетдин Мәрҗани һәйкәле турында. Әлбәттә, аны кую алдыннан Бик күп бер заман булды, аннан соң тынды. Бик күп сораулар, бәхәсләр. Менә мин аны нәрсә әйтер идем, киңәш итәр идем. Безнең кешеләребезгә, менә архитекторларга, төрле төзүчеләргә киңәш итегез, киңәшмә үткәрегез. Берәр нинди булса, менә бу һәйкәлне, Мәрҗани мәчетенең һәйкәлен ясаганда, дин әһелләреннән, алар белән әңгәмә үткәрсәләр, алар белән сөйләшеп, алар белән киңәшләшеп, эшне алып барсалар, ахыры хәерле булыр иде. Әлбәттә, ахыры хәерле булыр иде. Шул ук без әйткән сүзләребезне тыңласалар, үзем лично ничә тапкыр әйттем, ничә Мәрҗани написали. Почему написали Мәрҗани? Почему только по-русски? Почему других этих нет? Хәзрәт, там все уже, все уже расланган, все. Ну почему шулай? Ну, аны бит можно киңәшләшергә, послушать можно, дин әһелләрен дә, башкаларны да, галимнәрне дә, тарихчыларны да, архитекторларны да, төзүчеләрне дә бит бер гомумән киңәшмә үткәрергә була бит инде. Менә шул вакытта бит инде ахыры хәерле була. Киңәш белән белән, киңәш белән эшләнгән эш беркайчан да начар булмас, һәрвакытта да ахыры хәерле булыр. Монда да шулай ахыры хәерле булыр иде. Бүгенге көндә бик күп кеше имеш-мимешләр, төрле фикерләр чыгалар, пәйгамбәребез имештер яратмаган, теге пут ясарга, моңа табынырлар. Бүгенге көндә, әлбәттә, кешенең менталитеты бүгенге көндә безнең кешебез табынмас. Әлбәттә, ул безгә пут түгел, ягъни не Будда. Это не Будда, но его не будут молиться. Шуны әйтәсем килә. Ул бит пут түгел. Ул бит безнең галимебезне, галимебезнең турында сөйләү, галимебез турында аңлату, галимебез турында бүгенге көндә җир, без беләбез, бөтен җир йөзендә аның тарихы бар, Шәйхуллин Мәрҗанинең. Әмма аны бит әз генә кеше белә. Әйдәгез, аны әйтмибез, имеш. Әйтмибез бер кешегә, белдермибез, кем ул булган, нәрсә бу, һәйкәл дә куймыйбыз, урамын да атамыйбыз, нимибез. Ул вакытта нәрсә бу, онытылган була. Гафу итегез, инде чагыштырган өчен, бүгенге көндә яшьләрдән сорасаң, кто такой Володя Ульянов, дисәң, Кеше белми, белми бит яшьләребез бүгенге көндә онытыла бара бит ул. Әгәр дә без үзебезнең Шиһабетдин Мәрҗани әй турында әйтә әйтмәсәбез, ул да онытылачак. Менә шул вакыт бәлки шул яктан гына Аллаһ Тәгалә кичер инде бездән диеп, гафу ит инде менә Шиһабетдин Мәрҗанигә шундый һәйкәл куйдык диеп. Ул бит начар эш без эшләмәдек. Без киресенчә безнең галимебезне Безгә гыйлем биргәнебезне, безнең философны, тарихчыбызны, белгечебезне, дин галимен без аның исемен күтәрдек. Аллаһ Тәгалә кабул итсен инде. Татар-информ, 1990 нчы елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.